Авылдарда исәп алусыны әллә кайдан танып була. Эмблемалы яшел төстәге махсус кием, кепка, накидкалары менән улар аерылып тора. Фәйрүзә Арыслангалина авыл хуҗалыгы исәбен алу сараһында икенче тапкыр катнаша. 2016 елда эшләгәндә планшеттар юк ине. Хәзер эшебез күпкә еңеләйде ди ул. Алынган мәгълүматларны тиз генә планшетка индерә. Авыл халкы бик әүдем катнаша, кызыксыналар, нимә турында яуап бирәләр инде. Кайһы бер һорауларга кыенлыклар туһалар, без аны бергәләп исәпләп чыгарабыз, түтәлләр хандарын инде исәпкә алуында. Малдар күбәйгән был юлы. Авыл халкында яшьтәр күбәйгән. Безнең авылыбызда яңа урамдар асылды, Бәхет урамы, Яйгыр урамдары, яшьтәр кайталар, улар үзләрендә хыйыр малдары, кош-кортлар күпләп асрап, яшелсә емештәр сәсәләр һәм бына нимәһе безне шатландыра, улар ошо авыл хуҗалыгын үстереп, үзләренең балаларын да җәлеп итәләр. Авылда яшьтәр күпләп йорттар һала, мал-туар асрай, кош-корт тота. Юлия һәм Артур Искәндәровтар Урман Бишкадак авылында яшәй. 3 бала тәрбияләйдәр. Балалар бәләкәйдән ата-әсәһенә ярдәмсыл, терәк булып үсә. Без беренче харыклардан башланык. Харыкларды 1-2 ел үстергәс, хыйырлар алып каранык. Хыйырлар менә 1 ел үскәс, быдауланы. Быдау, конечно, матур, акыллы. Балаларга охшай, балалар аларды карыйлар, ашаталар. Шулай ук былтыр балалар куян һорагайнылар, куян алып бирдек. Куяннарны үзләре карайлар, бәпесләтеп тә караналар. Рима Хәмидуллина яй буе баксаһында яшелсә емеш үстерә. Быел карбуз, кавыны, винограды ишелеп уңган. Калала яшәүче янсәре яй буе өләсәһендә кунак була. Баксала эшләргә лә ярдәм итә. Хыйырыбыз бар, хыйырыбыз көтүдә. Башмак танакайыбыз өйдә әле. Быдауыбыз бар, тавыкларыбыз бар. Барынса инде, шулай итеп, авылса дөнья көтеп ятабыз. Районда эш башланып кына тора. Төп һораудар ер, бакса участкалары, мал-туар, кош-корт ханына кагыла. Барлыгы район буенча бул мөһим сараны алып баруда 29 исәп алучы, 5 инструктор эшләй. Хәнә Максутова, Рафаил Нусратуллин, Ишембай хәбәрләре.